Алыш бирішні тіркегенде көбірек онлайн форманы қолланырға бұйыл Росреестрінің Татарстандағы идаресінің төп бурышларының бірсі әне шумды. Ведомство 2020 елғы ішіне йымғақ ясады. Көшімсіз милік білән миллион шамасы алыш биріш тіркелген, һәм аларның көпшілігі электрон рәвішті. Ипотекаға да документларны онлайн режимда көбірек бері башлаганнар. Әмне республика шикләре белән аңлашылмаушанлык бар. Моңа Татарстан парламенты рәисе Фәрит Мөхәммәтшин игътибар итте. Территорияны кире кайтармасак, салымнар башка төбәкләргә китә, диде ул. Шул ук вакытта җир һәм күчемсез милек турындагы җыелма мәгълүматлар базасы булган бердәм мәгълүмати ресурс булдыру Росреестр өчен зур ярдәмгә килә. Татарстан бу яңалыкның пилот төбәкләре арасына керде. Это повысит эффективность управления земельными ресурсами, вовлечет в хозяйственный оборот неиспользуемые объекты, предоставит гражданам и организациям полную информацию о земельных участках, возможностях и ограничениях их использования.